22 май. Бүген көн ягъмурлы. Һава бик юеш, шуңа күрә иртүк баш авыртып уянам. Көн буе китап укып вакыт үткәрдем. Бүген Гомәр әфәнде дә, теге төрекчә белә торган япон да киләчәкләр иде. Алар килгәч тә Хыжи Шимбун гәзите идарәсенә киттек. Маркиз Акуманы тагы бер мәртәбә күрергә сорадык. Ләкин безнең бөтен әхвал берлә бик таныш булды дигән мөхәррир безне җибәрмәде. Тагы идарәгә алып керде, чәй китерделәр, һәм дә бер мөхәррирә хатын кереп күреште. Сөйләшә башлагач, мөхәррир безнең татар хатынының хәле берлә танышырга теләген әйтте. Без шатланып җавап бирергә булдык. Шуннан соң бик урынлы һәм хатын-кызча күп кенә сөальләр бирде. Берничә сөале бер яктан кызыклы күренмәсә дә, минемчә бик урынлы иде. Ул татарларда нинди хатын матур санала диде. Мин буе уртача, сыны зифа, биле нечкә, кара сачы озын һәм калын, йөз кара туткылы, күз зур, каш кара, керфек озын, бит уртасында кечкенә генә чокырлы, авыз кечкенә, тешләр вак һәм ак дидем. Татар хатыны ничек кияүгә чыга? Кияү сайлауда үзенең хакы бармы, әллә ата-анасы гына эшне тәмамлыймы? Мин хатын-кызның хәрәкәте хакында сөйләдем һәм дә шул хокук өчен булган тартышуларны аңлаттым да, хәзерге көндә кыз үзе сайлый инде, җәберләре юк дидем. Татар хатынының тәрбиясе ничек? Мин хәзерге көндә мәктәп тәрбиясе күрмәгән яшь хатын-кыз юк диярлек. Һәммәсе укый яза белә, ибтидаи мәктәпне бетергәннәр, кул эше беләләр, йорт идарәсенә өйрәнгәннәр, йортын сөяләр, өйне ташлап урамда йөрмиләр, өйне пөхтә, пак, чиста тоталар. Әхлаксызлык бик аз дидем. Татар хатынында качу һаман да бармы? Хәзер инде карт хатыннарда гына бар дидем. Татар хатыны баласын үзе тәрбия итәме, әллә татар баласы ана сүзе берлә үсәме? Мин шиксез ана сүзе берлән үсә. Баланы татар хатыны бик сөя, кадерләп үстерә дидем. Татар гаиләсенең баласы күпме була? Мин уртачалап 6 чамасы, бик күп балалы гаиләләр дә күп очрый дидем. Татар гаиләсендә ир бала күп торамы, әллә хатын-кызмы? Мин ир бала дидем. Хатын-кыз арасында үз хәятын үзе тәэмин итә торганнары бармы? Булса нинди эшләрдә булыналар? Мин бар һәм дә күп. Хатыннарның иң зур эше хәзердә мөгаллимәлек. Аннан соң бик күп хатыннар читек кавыш каеп, калфат кәләпүш эшләп, хәятләрен тәэмин итәләр. Соңгы елда хатыннарымыздан докторлар, адвокатлар да бар. Зур мәктәпләрдә мөгаллимәләр бик күбәйде. Йылдан ел күбәя бара. Татар хатынының иң зур хусусияте нәрсә? Мин иреннән аерылмавы һәм дә иренең кайгысын, шатлыгын һәр вакыт бер итүе. Ире Себергә китсә, татар хатыны Себергә китә. Ире чит мәмләкәткә чыкса, ул да анда китә. Моның аркасында гаилә сакланып кала. Татар элементы әрәм булып юкка чыкмый. Мөхәррирә рәхмәт укыды һәм дә шулар хакында газетада мәкалә язырга булды.